Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя расули сәйдина Мухаммадин ва галя алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Һәммәләребезгә дә Аллаһ субхана ва тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре, бәрәкәтләре булсын. Аллаһ Тәгалә хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен, саулык, сәламәтлек бирсен, иман байлыгы бирсен. Малларыбызга, балаларыбызга, тормышыбызга бәрәкәт бирсен. Шушы туры юлдан баруыбызны насыйп кылсын һәм дә инде бергә-бергә җәннәтләргә ирешүләребезне Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп кылсын. Бүген инде без чираттагы иман баганаларының берсе булган пәйгамбәрләргә иман баганасын карап китәрбез. Аллаһ Субхана Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир رسولا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله غزيزا حكيما. Аллаһ Тәгалә ул пәйгамбәрләрне, Аллаһка итагать итүче хак мөэминнәрне җәннәт белән шатландыручы һәм Аллаһка итагать итмәүчеләргә җәһәннәм газабы булачагы белән хәбәр бирүче илчеләр итеп күндерде. Расуллар үзләренең бурычларын үтәгәннән соң ахирәттә динсезләргә: "И Аллаһ, безгә китап иңдермәдең, расуллар күндермәдең", дияргә дәлил булмасын өчен Аллаһ китаплар иңдерде, расуллар күндерде. Коръән белән гамәл кылучыларны газап кылуда Аллаһ кодрәт иясе һәм китаплар иңдерүдә, расуллар күндерүдә Аллаһның эше хикмәтледер. Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәрләренә иман китерү иман баганаларының берсе булып тора. Пәйгамбәрләргә иман китерү шуны аңлата: Мөхәммәд галәйһиссәламне һәм аңа кадәр булган пәйгамбәрләрнең барчасын да Аллаһ Тәгаләнең илчеләре дип тану. Дөреслектә, пәйгамбәрләр Аллаһның илчеләре һәм ул аларны үзенең фазылы һәм рәхмәте белән җибәрде. Изгелек кылучыларны савап белән шатландырыр өчен, бозыклык кылучыларны җәза белән кисәтер өчен, кешеләргә дин һәм тормыш хөкемнәрен аңлатыр өчен. Пәйгамбәрләр ике төрле булалар, нәби һәм расул дип аталалар. Нәбиләр дип атала торганына яңа шәригать вахи кылынмый, бәлки үзеннән алда килгән пәйгамбәрнең шәригате вахи кылына һәм шул шәригатьне кешеләргә ирештерү боерыла. Расуллар дип э, э, расулләргә моңа хәтле булмаган яңа шәригать вахи кылына һәм шул шәригатьне кешеләргә ирештерү боела. Боерыла. Ягъни Расул дип атала торган пәйгамбәрләр яңа шәригать белән киләләр һәм шул шәригатьне, яңа шәригатьне кешегә ирештерәләр. Һәрбер Расул нәби була, әмма һәрбер нәби Расул булмый. Коръәндә 25 пәйгамбәр зикер ителә. Шулай ук Коръәндә зикер ителмәгән пәйгамбәрләр дә бар. Аллаһ Субхану тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Әгуду биллаһи минәш шайтанир ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Өммәтләрнең һәрберсенә рәсүлләр күндердек, фәкать Аллаһыга гына гыйбадәт кылыгыз һәм иблистән сакланыгыз. Һәм шулай ук Гафир сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. Без әлбәттә синнән элек тә пәйгамбәрләр җибәрдек, аларның кайберләрен без сиңа сөйләдек, кайберләрен сөйләмәдек. Бу аятлардан күренгәнчә, пәйгамбәрләр Коръәндә зикер ителгән 25 пәйгамбәр белән генә чикләнмиләр. Кайбер галимнәр җир йөзендә булып кителгән милләтләр саныннан чыгып, аларның саны 240 меңләп булырга тиеш дип исәплиләр. Ягъни инде һәр өммәткә пәйгамбәр иңдердек дигәч, менә шушы һәр өммәткә, милләткә нең саныннан алып җир йөзендә булып киткән шушы кайбер галимнәр әйтә 240 меңләп булырга тиеш диләр. Аллаһ белүчерәк. Без аларның саннарына карамыйча, Коръәндә зикер ителгәннәрнең дә, зикер ителмәгәннәрнең дә пигамбәр икәнлекләренә ышанабыз. Без ышанабыз аларның барысының да гөнаһсызлыкларына, тугрылыклы булуларына һәм алар һәр нәрсәгә Аллаһыдан килгән вахи белән, Аллаһының килешүе белән ирешәләр һәм җитәрлек дәрәҗәдә кешеләргә Аллаһының хөкемнәрен аңлаталар. Аларның вазифасы, пәйгамбәрләрнең, ягъни вазифасы фәкать кешеләргә Аллаһының хөкемнәрен ирештерү генә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәһәл галәр русули илләл балагул мубин." Пәйгамбәрләргә Аллаһ хөкемнәрен генә ирештерү тиеш. Һәм алар шулай ук шушы хөкемнәрне ачык итеп ирештерергә тиешләр. Һәм бу хакта Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: Вә мә галәр расули илләл бәләгул мубин. Расулга Аллаһ хөкемнәрен ачык итеп ирештерү тиештер дип Аллаһ Субхану Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә. Пәйгамбәрләрнең барсына да ышанырга кирәк. Кем пәйгамбәрләрнең берсенә генә дә ышанмаса, ул Аллаһ Тәгаләгә ышанмый һәм пәйгамбәрләрнең барсына да ышанмый. Аллаһ Тәгалә бу хакта Коръән Кәримдә әйтә: Иннәлләзина якфуруна биллаһи ва русулихи вал юридуна ан юфаррику байналлаһи ва русулихи ва якулуна нуъмину би багди ва накфуру би багди ва юридуна ан яттахиду байна залика сабила. Улаика хумул кафируна хакка ва агтадна лил кафирина газабан мухина. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, Аллаһга һәм рәсүлләренә ышанмаучылар, алар Аллаһ илә аның рәсүлләре арасын аерырга телиләр. Э, рәсүлләрнең кайберләренә ышанабыз, кайберләренә ышанмыйбыз диләр. Һәм алар ышану белән ышанмау арасын юл иттереп алырга телиләр. Ышану белән ышанмау арасында булган кешеләр хак кафирләрдер, Кафирләргә хур, хур кылучы газапны әзерләдек дип Аллаһ Субхану тәгалә Коръән Кәримдә әйтә. Бу аятларга дәлил булып яһүдләр тора. Алар без Муса һәм Гозаир пәйгамбәрләргә иман китерәбез, Гайсә белән Мөхәммәдкә ышанмыйбыз диделәр. Һәм алар иман белән кафир арасында булган юлны тотарга телиләр. Һәр пәйгамбәр могҗиза белән килә. Могҗиза ул гадәттән тыш, кеше аңы белән аңлатып булмый торган хәл. Пәйгамбәрлекнең дәгъва кылучының дәгъвасына муафик булып күренә торган эш. Могҗиза пәйгамбәрлеккә дәлил һәм ялганчы пәйгамбәрләр белән пәйгамбәрләр арасын аеру өчен бер билге булып тора. Дәлилсез пәйгамбәрлек кабул ителми һәм пәйгамбәрлек дәгъва пәйгамбәрлек дәгъва кылучының дәгъвасы кабул ителми. Һәм инде кемдер сихерне дә могҗиза дип әйтергә мөмкин, әмма сихер гадәттән тыш хәл түгел. Сихерне аңлатып була. Сихер сәбәпләргә нигезләнгән. Шул сәбәпләрне белгән бөтен кеше сихерне эшли ала. Шуңа күрә сихерчеләр пәйгамбәрләр эшләгән нәрсәләрнең берсен дә эшли алмыйлар. Мәсәлән, Фиргавенның сихерчеләре үзләренең җепләрен, таякларын еланга әйләндереп күрсәтәләр. Муса галәйһиссәлам Фиргавен янына килгәчтен, аның бит инде э, таягы була, ташласа хакки еланга әйләнә торган һәм инде алса кире таяк рәвешенә кайта торган. Менә аны берничә аңлатып булмый. Менә э, бу бит инде бөтен составын тикшереп карасаң, моңардан бернинди елан чыкмый. Муса галәйһиссәлам таягы да шулай ук таяк буларак таяк инде нидән. Һәм аны ташлыйсың икән, ул уже елан. Аның бөтен ниләре, бөтен нерв системалары, бөтен нәрсәләр белән елан. Һәм инде э, э, нидән менә шушы Муса э, Фиргаун чакырып китерә сихерчеләрен, сихерчеләр инде менә әйтеп кителгәнчә бөтен бауларын, таякларын ташлыйлар, еланга әйләнә. Бөтен кешегә елан булып күренәләр. Бу теге гипноз дип әйтик инде. Аның бит гипнозны бөтен кеше эшли ала. Ә Муса галәйһиссәлам ташлаган таяк еланга әйләнә һәм шуларның бөтен теге бауларын, таякларын ашап бетерә. Моны сихерчеләр күрәләр, эшнең нәрсәдә икәнен аңлыйлар. Муса галәйһиссәлам үзе кебек сихерче түгел икәнлеген инде аңлыйлар һәм Муса галәйһиссәламгә иман китерәләр. Һәм сихер бозыклыкка нигезләнгән һәм бозыклыкның бер күрсәткече булып тора. Ә могҗиза исә пакьлыкка нигезләнгән һәм туры юлның күрсәткече булып тора. Һәм инде менә мәсәлән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында да анда ялганчы Мөсәйләмә э, барлыкка килә. Әбу Бәкер э, радиаллаһу анһу вакытында Халид ибн әл-Валид аны җиңә. Һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде балаларының башын сыпыра торган була, яратып, нитеп инде. Шуннан күреп Мөсәйләмә дә балаларының башын үзен инде пәйгамбәр иттереп таныта үзенең кавемендә, ул да башын сыпыра торган була. Һәм инде без беләбез инде э, ничек тәүфиклы, ничек э, һидаяттә булганнар пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм башына сыпырган балаларның, ә инде Мусайлама сыпырган балаларның э, башлары яна яңадан үскәчтен кыз балаларга да, ир балаларга да берсенә дә чәч үсми. Менә бу күрсәтеп тора инде нинең менә сихер нәрсә кирәк э, икәнлеген нинең. Һәм инде чынлап та инде сихер ул бозыклыкка нигезләнгән, менә ниләр э, фокуслар ниләр диләр, арада сихер булып тора. Алар кеше аның белән акча эшли. Ниндидер нәрсә күрсәтә, нәрсәдер нитә, шул гипноз күрсәтте дип әйтимме, шундый ни. Ә бит э, ниләр могҗиза ул бит акча эшләр өчен, ниндидер бозыклык өчен, ни өчен кулланылмый. Ул кешене иманга тартыр өчен. Гаҗәп хәл буларак күрсәтелә. Кеше шушы могҗизаны күрә, Аллаһ Тәгаләнең берлеген таный. Һәм менә бүгенге көндә дә могҗиза таләп итәләр, әмма бер нәрсәсе бар. Әгәр дә син шул могҗизаны танымасаң, син кафиргә әйләнәсең. Шуңа күрә инде ул могҗиза таләп итү ул урынсыздыр. Пәйгамбәрләргә дүрт сыйфат хас. Тугрылык, аманат, таблиг, ягъни ирештерү, зирәклек. Тугрылыкның мәгънәсе алардан ялган чыкмавы һәм алардан килгән хәбәрләрнең чынбарлыкка туры килүе. Һәм инде әманәтнең мәгънәсе аларның эче дә, тышы да Аллаһ Тәгалә риза булмаган эшләрдән сакланган булуы. Тәблигъның, ягъни ирештерүнең мәгънәсе Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен кешеләргә иң яхшы итеп ирештерү һәм бу әмерләрдән бер нәрсә дә яшермәү. Зирәклекнең мәгънәсе пигамбәрләр аңда, акылда кешеләрнең иң камилләре. Пигамбәрләрдә дүрт сыйфатның булуы мөмкин түгел. Ялган, гыйсьян, ягъни Аллаһның әмеренә каршы килү, буйсынмау, китмән, яшереп калдыру, Һәм инде гафләт, ваемсызлык. Шулай ук пәйгамбәрләрдә һәрбер кешеләрдә кимчелек санатырган, санала торган сыйфатларның да булуы мөмкин түгел. Мәсәлән, нәсел-нәсәпнең яхшы булмавы, чукраклык, сукырлык һәм башкалар. Монда кайбер нәрсәләрдә аңлашылмаучылык булырга мөмкин. Мәсәлән, гыйсьян пәйгамбәрләргә тыелгач, ни өчен Адәм галәйһиссәлам тыелган агачның җимешен ашады? Ул бит пәйгамбәр. Һәм инде моны галимнәр түбәндәгечә аңлаталар. Беренчедән, Адәм галәйһиссәламнең агачтан оныту аркасында ашавы. Аллаһ Тәгалә әйтә: Ләкад гахидна иля Адама мин каблу фәнәсия вә ләм нәҗид ләһу газма. Минем гаһдемне беренче буларак Адәм галәйһиссәлам бозды, бу агачтан ашама дип аңа әмер итмеш идек, ләкин ул безнең әмерне онытты. Без тыйган без Тыйган эштән тыелырга аңарга сабырлык куәтен тапмадык. Бу аяттан күренгәнчә, Адәм галәйһиссәлам бу эшне гыйсьян буларак түгел, бәлки оныту сәбәпле эшләде. Ләкин шулай булуга карамастан, тиешле дәрәҗәдә сакланмавы һәм Адәм галәйһиссәламның дәрәҗәсе югары булу сәбәпле, Адәм галәйһиссәлам өчен гыйсьян, ягъни буйсынмау булып санала. Әмма Аллаһ Тәгаләнең Адәм галәйһиссәламне шуның өчен җиргә төшерүе һәм Адәм галәйһиссәламнең аны гөнаһ дип танып, аның өчен истигъфар кылуы, болар барысы да Аллаһ Тәгалә тарафыннан аның дәрәҗәсе тагын да югарырак булсын өчен, савабы һәм әҗере тагын да артсын өчен шулай эшләнелде. Шулай ук башка пигамбәрләргә дә насыйп ителгән гөнаһлар да аларның югары урыннарына камил итагатьтә булуларына сәбәпле генә, башка кешеләрнеке кебек түгел, бу пигамбәрләргә килә торган э, шундый ялшулар. Аллаһ Тәгалә аларны галәмнәргә өстен итеп, үзенең хөкемнәрен һәм әмерләрен белүчеләр булсыннар өчен җибәрде. Пигамбәрләр диннең нигезләрендә бер фикердә Булдылар, чөнки диннең нигезләре игътикадка бәйле. Ә игътикад фәкать бер төрле генә була, ул үзгәрми һәм төрләнми, ышану, ягъни. Һәм инде менә бу хөкемнәр төрлечәрәк булуга карамастан, Аллаһ Тәгаләгә ышану бер төрле генә була, шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Мин сезгә диндә шәригать төзеп бирдем. Ул шәригатьне Нухка вә сиңа, эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, вә Ибраһимга, вә Мусага, вә Гыйсага васыять иттек, ягъни йөкләдек. Без төзегән шул хак дин шәригатен тотыгыз, әмма хөкемнәрен бозмагыз, шәригатьне үзгәртмәгез һәм төрле фиркаләргә, төрле төркемнәргә бүленмәгез. Шулай да өммәтләргә карап, вакыт, урын һәм хәлнең үзгәрүенә карап, кайбер шәргый хөкемнәрдә аермалыклар бар һәм бу аермалыклар да үзенә күрә хикмәт тә бар. Бүгенге көндә бөтен пигамбәрләр дә җир йөзенә килеп киткәннәр, аларның ахыргысы, соңгысы булып Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи ва сәлләм тора. Аның башка пигамбәрләрдән аерылып тора торган үзенә генә хас сыйфатлары бар. Пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең. Хәзер бара инде менә бу Мәүлид ае дип атала, күрәсез инде, Пигамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмне олылыклап мөнәҗәтләр әйтәләр һәм инде Коръән аятлары укыйлар, инде кайларда да зур-зур бәйрәмнәр үткәрәләр. Әмма инде кемнәрдер инде бу эшләрне бидгать диләр. Инде ничек кенә булса да инде Пигамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмне һәрвакыт искә төшерү, һәрвакыт аңа салават әйтү Безнең өстебездәге бурычыбыз. Һәм инде беркемне дә инде мәҗбүриләп фикереннән кайтарып булмый. Аллаһ Субхана Тәгалә инде кабуллардан кылсын. Һәм инде шушы айда да олылыклап бәйрәмнәребезне үткәрсәк, бу инде әҗер савап кына булыр барчаларыбызга да. Һәм инде башка вакытта без болай да инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне еш искә төшерәбез дип әйтмәс идем мин. Әмма инде менә шушы айда ул безгә инде зур форсат булып тора һәм аңа карап кына кемнәрнедер көферлеккә чыгармасыннар иде, кемнәрдер. Һәм инде менә шул пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сыйфатлары аңа кадәрге пәйгамбәрләр үз кавемнәре өчен генә җибәрелгән булсалар, ә Мөхәммәд галәйһиссәлам бөтен кешелек өчен җибәрелә. Аерым бер кавемгә генә түгел. Һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм соңгы пәйгамбәр, аннан соң пәйгамбәр булмаячак. Һәм инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең дошманнары аннан куркалар иде. Аннан куркалар иде. Хәтта Мәккәдә вакытта да аннан куркалар иде. Аллаһ Тәгалә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм өммәтенә җирне кайбер тыелган урыннардан кала чистарыну өчен пак, намаз уку өчен киң кылды. Һәр җир намаз укырга безгә рөхсәт ителә, әгәр дә ул пак булса. Кыямәт көнендә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм зур шәфәгать иясе булачак. Һәм инде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм бөтен шәригать хөкемнәрен тиешенчә тиешенчә ирештерде. Ул ирештергән шәригать кыямәт көненә кадәр нинди генә урыннар, заманнар, хәлләр булуга карамастан, барча халыклар өчен дә яшәү рәвеше итеп билгеләнде. Аннан соң халыкларның яңа пигамбәргә хаҗәтләре юк. Шуңа күрә без өйрәнә торган шәригать менә бу кыямәт көненә кадәр барачак. Һәм инде безгә иңгән Коръән Мөхәммәд галәйһиссәламгә иңгән, ул инде кыямәт көненә кадәр барырга тиеш һәм инде шушы кыямәт көненә кадәр булачак халыкларның бөтенесе өчен дә иңдерелгән Коръән. Һәм инде монда сорау туарга мөмкин, монда да шулай ук. Инде соңгы пәйгамбәр булгач, Гайсә галәйһиссәлам ахыр заманда күктән төшүен ничек аңлатырга? Гайсә галәйһиссәлам үзенең шәригате белән төшмәячәк, бәлки Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәсәлләм шәригате белән төшәчәк, шуның белән хөкем итәчәк. Аерым шәригать алып килмәячәк. Һәм инде ул төшкәч дә аңарга әйтәчәкләр имам бул дип, ул булган имамга оеячак. Һәм инде менә шул күрсәтеп тора инде аның үз шәригате белән килмәвен. Һәм инде башка пәйгамбәрләрнең могҗизалары булган кебек, пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең дә могҗизалары була. Коръәни Кәрим иң бөек, иң зур һәм даими калучы могҗиза. Бер хәрефе дә менә бүгенге көнгә кадәр үзгәртелмәгән һәм үзгәртелмәячәк тә. Ә инде аның теге ниләренә килгәндә, билгеләренә, өс ас билгеләренә килгәндә, алар инде соңрак Мөхәммәд галәйһиссәламнан соң башка халыклар ислам дине кабул итә башлагачтын, бөтен кешеләр дә укырлык булсын өчен дип иңдерелгән. Шуңа күрә кайбер тыныш билгеләрендәге аермалыклар ул Коръәндәге аермалыклар түгел. Коръәннең бер хәрефе дә инде үзгәртелмәгән һәм ул үзгәртелмәячәк тә, кыямәт көненә кадәр шулай барачак. Бу да үзенә күрә бер могҗиза. Һәм инде аның бармаклары араларыннан су чыгуы. Бер сәфәрдә бик сусаган һәм сулары бик аз булган вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сулы савытка кулларын куйды, су шундый күбәйде, 300 дән артык сәхабәнең барчасы теләгән кадәр эчтеләр, тәһарәтләнделәр, хәтта артып та калды. Мондый хәлләр күп мәртәбә кабатлана. Менә кулны куясың, аннан каян су чыгарга тиеш? Су бер каян да чыга алмый. Бу да бит инде гаҗәп хәл, могҗиза бу. Аллаһ Субхана Тәгаләнең Пәйгамбәре саллаллаһу алейһи вәсәлләм аркылы шулай үзенең кавеменә инде менә шул мөселманнарга су бирүе. Һәм бу бик күп мәртәбәләр кабатлана, һәм инде бик күп мәртәбәләр аз ризыкны күп кешегә җитәрлек итеп күбәйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм инде шулай ук аның могҗизаларыннан булып тора айны икегә ярып күрсәтүе. Һәм монда төрле риваятлар бар. Әбу Җәһел дә әйтә дип әйтәләр. Болай кыскача гына әйткәндә инде Мәккә мөшрикләре Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән инде могҗиза сорыйлар. Могҗиза сорыйлар һәм инде әйтәләр, менә айны икегә ярып күрсәт дип. Һәм ул айны икегә ярып күрсәтә, ай икегә аерыла һәм инде Хира тавының ике ягына урнаша һәм инде шуннан инде кире яңадан кушыла. Һәм инде әйтте, моның алдыннан әйтәләр инде Мәккә мөшрикләре, әгәр дә син айны икегә яра алсаң, без иман китерәбез дип. Әмма инде ай икегә ярыла, бөтенесе күрә Һәм син күрдеңме, күрдеңме дип бер-берсенә әйтешәләр, әмма мөшрикләр инде яңадан әйтәләр, бу бик зур сихердер диләр инде. Барыбер иман китермиләр. Һәм инде хәтта моннан соң бу вакытта сәфәрдә булган Карван кайтып төшә, яңадан күпмедер вакыттан соң. Алар да гаҗәп хәл күрдек, ай икегә ярылды диләр. Ягъни бер урында гына күрелмәгән ай ике. Менә бүген карагыз, ай инде теге күк җисеме буларак, аны ничек аерырга була һәм ничек кушарга була. Моны берничек тә акыл белән, безнең акыл белән аңлатып булмый. Бу могҗиза. Һәм Аллаһ Субхана Тәгалә моны могҗиза иттереп күрсәтә, бирә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәләмгә һәм ул Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәләм Мәккәлеләргә шуны аерып күрсәтә, иманга килсеннәр өчен һәм аларга үзенең пәйгамбәрлегенә дәлил булсын өчен күрсәтә. Әмма ниндидер бер ни белән түгел. Һәм шулай ук Исра һәм Миграҗ. Һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәләм нидән Мәдинә нидән инде Мәккәдән нигә бара? Иерусалимга бара, бүгенге көн белән герни белән әйткәндә, һәм инде аннан күккә аша, һәм инде күктә инде Аллаһ Субхана Тәгалә белән сөйләшә. Һәм шунда безгә йөкләтелә биш вакыт намаз. Һәм инде монда Муса галәйһиссәлам белән башка пәйгамбәрләр белән очраша, Ибраһим галәйһиссәламны күрә. Һәм инде менә бу да могҗиза булып тора. Һәм инде моңарга да шулай ук инде ышанмыйлар Мәккә кафирләре. Һәм инде шуңа күрә дә безнең Эш аларны аңлату түгел. Менә кайберәүләр бүген дә әле аңлатырга диләр, аңлатып күрсәт диләр. Менә ни килде, менә дога кыл, син дога кылгач та үтәлсен диләр. Яңгыр яумаса яңгыр яусын, яңгыр яуса яңгыр туктасын, шуның кебек инде нәрсәләрне эшләтүне таләп итәләр. Әмма безнең эш, сезнең безнең эш могҗиза иттереп күрсәтү түгел. Һәм менә шулай ук бер гаҗәпләнсәң, менә тарихыбызга гына карасак та гаҗәпләнергә була. Ничә мең еллар ислам динендә булып һәм инде урыслар кул астында калып, империя кул астында калып, милләт буларак бетмәгән әле нидән соң сугыштан соң елгы балалар инде без дип әйтим инде әле күп ни дип әйтим безгә дә хәзер 60 яшь тула. Без үскәндә дә әле авылда русча белүче юк иде, чөнки дине бар иде. Һәм инде менә шул Бер 40 ел эчендә милләте дә бетте, дине дә бетте, әй дине беткәчтен теле дә бетте, бөтенесе бетеп бара. Дине генә бетте. Дин генә бетсен. Дин бар вакытта бөтенесе бар иде. Милләт бар иде. Күпме генә чукындырсалар да, тарихны карасаң, чукындырганнар анда. Теге милләт фәлән кадәр бу татарлардан күпме бер елга берәү чукынган, икәү чукынган. Күп дигәндә өчәү, дүртәү чукынгандыр инде. Ул бит инде шул миллионлап халык арасында юк дигән сүз инде ул. Чукынмаган, динен саклаган, милләтен саклаган, бөтен нәрсәне саклаган халык кисәк кенә менә шул дине бетте, уже динсез э, җәмгыятькә керде, уже бөтенесен югалтып бара. Бу да үзенә күрә бер могҗиза әлеп, э, алып карасак. Шуңа күрә дә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм ул аның тормыш юлы иң яхшысы, хәтта кафирләр дә аны таныйлар. Аны инде мин пәйгамбәр дигәннән соң да аңарга бәла ягырга тырышып карыйлар. Беркем берни дә инде алмый. Хәтта ул пәйгамбәр булганчы, нидә Кәгъбатуллада кара ташны куяр өчен бәхәс чыга. Кайсы кабилә куярга тиеш дип. Әйдә Кәгъбатулла кем беренче керә, шул куя. Анда да Мөхәммәд галәйһиссәлам килеп чыга. Һәм ул аның җитәкчелегендә таш куела, урнаштырыла урынына. Һәм инде нәсел нәсәбе буенча ул иң шәрәфәтлесе, туганлыкны торгызучы, мохтаҗларга ярдәм итүче, сабыр, йомшак, гафу итүче. Һәм хәтта инде ул Мәдинәгә күчкәннән соң төрле илләргә илчеләр җибәрә, ислам дине кабул итсен өчен. Ираклины тарихтан бөтенегез дә укып беләсез Ираклины. Һәм инде Ираклий сораштыра Әбу Суфьяннан, шуннан соң әйтә, мин ди беләдерим пәйгамбәрнең киләчәген, ди, аңлыйдыр, мин аны сездән килер дип уйламыйдыр инде. Әгәр дә сәбәп чыгып, мин шунда барсам, ди, аны күрергә тырышыр идем, ди. Аны күрсәм, аның аякларын юарга тырышыр идем, дип Ираклий әйтә, бу Ираклийның сүзләре. Һәм менә шул Ираклий дигәндә дә, әгәр дә безнең үзебездә дә менә шундый ни э, бүгенге көндә инде карыйбыз, нигә менә э, китәләр анда Сириягә, нигә сугышка китәләр ди. Без нәсел нәсәбебезне белмибез, үзебезнекен. Ираклийны беләбез, менә монда утырган бөтеннәрдә. Ә үзебезнең бабабызның атасын гына да күпләребез белми торгандыр әле. Нидән? Менә бу нәсел нәсәпне белү Ул безнең үзебез өчен дә яхшы. Һәм әгәр дә уйлап карасаң, санап карасаң, менә безнең кайчан, нидән килгән, ул бик яхшы булыр иде. Һәм инде беләбез тарихларын, Рим империясенең кайчан барлыкка килгән, кайчан таралган, ә үзебезнең туган авылның, үзебезнең төп йортыбызның каян килеп чыкканын, берсе без белмибез. Әгәр дә без шуларны өйрәнсәк, белсәк, безнең ниндидер үзебезнең халкыбызга булган мәхәббәт тә килеп чыгар иде. Һәм инде менә бу намаз уку мәсьәләләренә генә килгәндә дә, менә бу гади генә әйбер түгел, мин әйтә торган әйберләр теге. Үзебезнең нәсел нәсәпне белмибез дигән ниләр. Мин инде ирләргә карата, хатын-кызларда инде яулык мәсьәләсендә күпме тавышлар чыга, беләсез инде, ирләргә карата гына әйтәм. Яшьләргә бүген түбәтәй кигереп булмый. Түбәтәй ни дип? Шул ук вакытта капюшон киеп йөриләр. Капюшон бит ул Мөхәммәд галәйһиссәлам капюшон э, кимәгән. Ул бәрбәрләрнең киеме. Ни өчен бәрбәрләрнең э, өс киемнәре безгә якынрак үзебезнең татар түбәтәенә караганда? Болай караганда. Чөнки без бәләкәйдән балаларыбызны дөрес тәрбия бирмибез. Ни өчен менә бүгенге көндә дә исем кушуга килгәндә дә килә шушы нидән. Э, Кушыйк пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм ничек әйткән шулай иттереп. Ул бит пәйгамбәр булган, без аның пәйгамбәрлеген таныйбыз. Без аның пәйгамбәр Мөхәммәд галәйһиссәламнең яшәү рәвешенә омтылабыз һәм үзебез үк аның әйткәннәрен үтәмибез. Шуңа күрә әгәр дә менә шушылар бөтенесе булса, бер әгәр дә без үзебезнең халыкны яратсак, һәм инде шул ук вакытта менә бу нигә генә килгәндә дә мөнәҗәтләр тыңлауга, ниләр тыңлауга, менә э, инде инде мәүлет кичәләр үткәрәләр, ниләр дип, тоже шулай ук инде э, э, менә алда әйтеп киткәнемчә, кемдер каршы килә. Ә шул ук вакытта бер мәгънәсен дә аңламаган гарәпчә мөнәҗәтләрне тыңлап йөриләр. Инде э, ни ди мәгънә, ни ди ни аңлатканнар, мин аларны начар дип әйтмим. Әмма менә бу үзебезнең татарча мөнәҗәтләр, алар бит мәгънәле, аны без аңлап торабыз. Ул безнең иманнарыбызны да ныгытырга, э, ныгытырга мөмкин һәм ныгыта да. Шуңа күрә дә инде без менә үзебез турында әзрәк менә уйлыйбыз икән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм турында. Һәм инде үзебезнең тормышта да шуңарга кара э, омтылдырсак иде. Һәм бит менә бу сезнең каршыда чалма, чапан, күлмәк киеп һәм инде шундый чалбар киеп утырам. Мин мулла булган өчен генә шулай киенгән дип уйлам. Мин аны күрәсездер, урамда да шулай киеп йөрим. Бу бит минем кием генә түгел бу. Бу бөтен татар халкының менә шушы революциягә кадәр кигән киемнәре. Һәм бүгенге көндә дә менә кайбер халыклар үзләренең шул киемнәре сәбәпле генә диннәрен саклап каралар, милләтләрен саклап каралар. Ә без инде бүген башка халыкларның киеп, динебез дә юк, уже безнең тышкы яктан ук килә, үзебезгә булган мәхәббәт юк. Әйткәнемчә, түбәтәй менә э, каршы килә. Болай караганда вак әйберләр кебек, әмма ахырда уйлап карасаң, зур-зур әйберләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең киенү рәвеше ул теге э, муллаларның киенү рәвеше генә түгел, гади халыкларныкы да шулай булган. Мең еллар буена Нинди генә халәттә булмасын, монголлар басып алган, монголлар басып алганнан соң да аларда мөселманлашканнар җирле халык белән кушылып. Ни өчен? Чөнки кеше безнең халык үзенең кием мәсьәләсендә булсын, эчке халәтендә булсын, ул пәйгамбәрнән, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән аерылмаска тырышкан. Һәм бүгенге көндә дә ул инде ул менә э, без әгәр дә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне чынлап та яратабыз икән, Әгәр дә аныңча булырга тырышабыз икән, ул безгә бәрәкәт бирә тормышыбызга, хәерле тормыш кына насыйп итә. Һәммәләребезгә Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек бирсен, иман байлыгы бирсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.